Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр, дуслар, туганнар, Кәмит Җәвитне яратып караучы, безнең белән һәрдаим очрашып торучы яраткан тамашачыларыбыз! Хөрмәтле дуслар, тормыш мәшәкатьләрен читкә куеп, аз гына күңелләрегезгә ял алыр өчен сезне зәңгәр экраннар каршына чакырабыз. Чыннан да бүген капка төбенә килгән кунаклар барсы да шундый талантлы, барсы да шундый яхшы, чибәрләр, матурлар. Әле аңа чаклы бер-ике генә кәлимә сүз әйтәсем килә. Бер ахирәт дустыннан сорый икән. Карале, кияүгә чыккансың икән. Котлыйм, ирең чибәрме соң? Юк ла инде, акча күп аламы соң? Ярый инде шунда. Ә мөхәббәт өлкәсендә ничегрәк соң дигәч, ярый инде, ярый. Ну, сиңа ошаган берәр нормальный ягы бармы соң дигәч, зато ул компьютерда, интернетта бер нәрсә дә аңламый дип әйтә ди. Менә җәмәгать. Шуңа күрә ирләр сезгә әйтәм, хатыннарыгызга көнгә бер тапкыр булса да яратам дигән сүзне әйтергә онытмагыз. Хатыныгызга күп кирәкми, көнгә 15 тапкыр люблю, елга бер тапкыр куплю дисәң, алар җәмәгать эри дә китә. Ике дус очрашканнар бит, берсе әйтә икән, карале, кәефең юк. Әй, бүген төнлә ут булмады, интернет эшләмәде. Нишләдең соң? Менә хатын белән сөйләшеп утырдык. Алай ничә кеше икән дип әйтә ди. Шуңа күрә, дуслар, бүгенге капка төбенә килгән кунакларыбызның телевизор каршында, интернетта утырырга вакытлары юк, чөнки алар һәр вакытта эштә, сәяхәттә, һәр вакытта җәмәгать тамашачылар белән очрашырга ашкынып торалар, чөнки бу кунакларыбыз театр әһелләре. Ә инде, дуслар, театр әһелләрен капка төбенә чакырганчы, беренче чиратта авылыбызның иң оста, иң талантлы һәм инде виртуоз гармунчыларыннан берсен чакырасым килә. Көтеп алынган кунак, яратасыз, яраттыра белә, чөнки сөйкемле сөяге бар. Татар моңы конкурсы лауреаты, виртуоз гармунчыларыбызның берсе Динар Бадретдинов! Но, Динар, килгән саен сюрприз ясыйсың, килгән саен яңа музыкаль күчтәнәч. Менә карап торам име? Какой монда бармакларыңа күз иярми. Син тормышта да шулай җитезме? Тырышам инде, хатын йөгертә бит. Хатыннар шулай булырга тиеш, чөнки хатыннар безне һәрвакыт теге без бит ир бит ул будильник, сәгать кебек. Аның артыннан һәрвакыт борып торырга кирәк. Шулай шул. Көнгә җитәрлек. Шуңа күрә җәмәгать, алкышлар. Динар Бадретдинов. Динар, килгән кунакларны музыка астында каршы алыйк әле. Обязательно. Чөнки бүген безнең капка төбендә әйткәнемчә җәмәгать, республикабызның яшьләренең инде яратып йөри торган һәм инде һәрвакыттагыча һәрдаим спектакльләрен карап баручы, аларның спектакльләре үзе бер бәйрәм. Чөнки анда яшьләр, алар барысы да талантлы. Шуңа күрә дә Габдулла Кариев исемендәге театр артистлары Беренче артистыбыз Татарстанның халык артисты Илфат Камалиев! Эй, хоп, хоп! Тукта. Бу миннән дә остарак бит. Нихәл, Илфат? Тырышабыз. Бик шат күрешүебезгә. Чыннан да көтеп алынган кунак Абдулла Кариев исемендәге театрның әйдәп баручы артистларыннан берсе. Чыннан да, җәмәгать, 25 ел бер театрда эшләп кара. Нишлисең инде? 25 ел бер театрда бер хатын белән. Илфат, бик шат. Син шатмы? Ну, хатын белән 16 ел инде ансы. Хатын кыз белән. Хатыны кайсы яктан? Котлы Бекеш. Ага, Авылыннан, Балык Балык бистәсе. Бистәсе районы. Ай, анда хатын алсаң, әйтәләр инде, андагы хатыннар белән яшәүнең бер елы икегә тора. Чөнки алар уңган, алар таләпчән. Менә. Аларның чибәрлеге, аларның гүзәллеге. Гомумән, хатын-кызны мактамыйча мөмкин түгел. Чөнки менә студиядә дә тамашачылар телевизор карап утыра торган, чөнки хатын-кызга гашыйк булмаган ир, җәмәгать, ул чирле ир. Аның йөрәге таш. Карасы. Чөнки гүзәллекне күрә белергә кирәк. Әйбәт, әйбәт. Ә, яратып өйләндеңме? Әйе. Әлбәттә инде. Ачуланышкан бармы? Яраттым. Образга кереп, әйдә шул вакытта чылап күрсәт әле тиз генә. Яраттым. Бик каты яраттым. Ансыз булмый инде. Илфат, гаилә бар булгач төрле хәл була бит инде. Теге Әйе, әйе. Малае әтисе әнисенә әйтә икән, әни, ник син әтине гел тиргәп торасың? Ник син әтине тиргисең дигәч, улым, тик кенә тор. Ул хәзер келәм кагарга чыга. Менә минем белән талашканнан соң, ачуланышканнан соң, ул аны шундый итеп җенләнеп, яхшы итеп кага дип әйтә ди. Андый хәлләр дә була. Каян беләсез, ә? Мин беләм. Бөтен әйберне белеп торасыз. Чөнки, Илфат, болай әйтик әле, чыннан да, синең хәләл җефетеңне 16 ел бергә гомер кичергән газизләрдән газиз, иң яраткан йөрәгенең теге күзләренең карасы, балаларының анасы, яраткан тещаның бер туган баласы. Точно. Шулай бит, шуңа күрә чакырыйк әле матур итеп, парлашып, бергәләп. Әйдә, нинди матур сүзләр әйтеп капка төбенә чакырсын икән. Абау җанашым, абау бәгырем. Тормышта да, менә эштә дә бергә, бергә яшибез. Алла ярдәм бирсен. Я Рабби Ходаем. Чакыр. Шулай итеп, Татарстанның ат казанган артисткасы Энҗе Камалиева. Камалиева! Hey, хоп, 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 хоп. Yes! Ай, Энҗе, ай, Энҗе. Менә әле бик матур сүзләрне әйтмичә калдырды. Чыннан да тыйнак икәне күренеп тора. Ә, өйдә дә шулай сүзгә сараммы? Җәвит абый, өйдә туктатып булмый аны. Менә шулай телевидениегә килсәк, матур сүзләргә саран инде ул. Саранмы? Әйе. Чыннан да. Әмма дә ләкин, хөрмәтле дуслар, сәхнәдә ул саран түгел, сәхнәдә ул талантлы, ул сәхнәдә уйный башласа, аның образлары, ул бит әле менә капка төбендә утырган арада, әле бу яшьлекләрне искә төшереп, театрга ничек килгәнегезне, ничек кавышканыгызны әле искә төшеребез. Әле без безнең тагын башка кунаклар бар, җәмәгать. Шулай ук Дөрес. гаиләләре белән шушы Кариф театрында иҗат итүче, янып, дәртләнеп, менә татар сәнгатенә шул кадәр зур өлеш керткән тагын бер пар җәмәгать. Алия һәм Фәнис Калимуллиннар, Татарстанның атказанган артистлары. Ай, бәгырь. Ну, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунаклар, менә утыра торгансыздыр, нишләп бу гел татар бию генә биетеп болай каршы алалар икән дип. Диләр, бүген талантлы җегетләр, болар нинди бию көе уйнасаң да, болар бииләр. Әйдә әле, бер мары бию биетеп карыйк. Артист төрле яктан камил булырга тиеш. Ул бии дә белергә тиеш, җырлый да белергә тиеш, сөйли дә белергә тиеш, фокус та күрсәтергә тиеш. Фокус дигәнне беләсеңме? Теге җегет кызга әйтә икән бит. Әйдә фокус күрсәтәм дигәч. Ну, үзең тәрбияләйсең дип әйтә ди. Әйбәт. Күрсәтик әле үзебез, алая. Кәне. Бас. Рәхмәт. Рәхмәт. Башкорт биюе. Тиз генә башкорт биюе. Башкорт биюе. Әтрдиттә, әтрдиттә, әтрдиттә там. Әтрдиттә, әтрдиттә, әтрдиттә там. Әтрдиттә, әтрдиттә там, әтрдиттә там. Баса! Рәхмәт! Рәхмәт! Күрәсеңме? Әле хәзер әле безнең арага чыгасы артисткабыз тагын да талантлырак. Ул шул кадәр Җәвит абый Мин татар биюе, башкорт биюе, мари биюе белән азапланып торам, миңа ламбада кирәк диде. Каршы алыйк әле, җәмәгать, каршы алыйк, чыннан да. Менә бар шундый артистлар име, бар шундый артистлар, алар типажный. Аларны күргәч, име, менә урынсыздан гашыйк буласың. Чыннан да аларның сөйкемле сөяге бар. Ул һәрвакытта да менә тормышта да гел образда йөргән шикелле. Шуңа күрә дә каршы алыйк Татарстанның ат казанган артисткасы Лидия Галиева. Ламбада. Татарча ничек? Татарча! Татарча, татарча! Татарча! Асса! Лидия Галиева! Ну, җәмәгать, күреп торасыз, никадәр дәрт име, шул кадәр теге оптимизм, креатив яшьләр. Алкышлап алыйк әле. Рәхмәт! Урыннарга! Динар, урынны беләсең, чөнки безнең тапшыруда син икенче тапкыр, шуңа күрә дә рәхим итеп, гармунчыларга урын түрдән. Рәхим итегез. Утыр. Утыр. Шунда утырасыңмы? Уртага утыр, уртага утыр. Сындырма уртасына. Татарстанның халык артистына урын түрдән. Илфат, рәхәтләнеп. Теге якка утыр. Бүген хатыны белән аерып торабыз инде әзрәк. Энҗе монда. Рәхмәт. Алия, утыр рәхәтләнеп. Бу передачада катнашсам, үләнгә утырырга дип хыяллана идем. Уртагызда утырсын әле. Фәнис, рәхәтләнеп бүген менә ике шундый матур, чибәр ханым арасында утырсын әле Фәнис. Утыр Фәнис, менә монда. Лидия, рәхмәт. Ә үзең кая утырасың? Үзең кая утырасың? Миңа урын юк. Менә монда бер урын бар. Алып баручы, алып кайтучы, экономист, счетовод, бухгалтер, завсклад, охранник Зөлфия Шакированың бер туган ире һәм шоферы. Браво! Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, җыелышып беттек, Аллага шөкер. Капка төбендә күрүебезгә чиксез шатбыз. Кәмит Җәвитне карыйсыз. Күргәнегез бар. Буш вакытлар сезнең бик сирәк инде. Шуңа күрә репетицияләр. Но, нәрсә әйтәсем килә, җәмәгать, чыннан да сезнең театрны беренче чиратта яңа өйле, яңа йортлы, яңа нигезле булуыгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Чөнки театрлар арасында күпне күргән, күпне кичергән Юрүзән дип әйтәләр. Шундый җыр бар, җәмәгать. Чөнки нинди генә биналарда эшли башламадылар, әмма дә ләкин бу коллектив тату, бу коллектив көчле, бу коллективны яратмыйча мөмкин түгел, чөнки чыдам, түзем, талантлы шәхесләр шушы театрда. Рәхмәт. Сүз Татарстанның халык артисты Илфат дустым, сиңарга яңа йортта ничек рольләр бармы? Ой, Алла. Әйбәт, әйбәт, яңа йортта менә дигән искиткеч. Аллага шөкер. Чыннан да без йортсыз булдык бит инде, гел гастрольләр, ниләр булды. Менә ниһаять үзебезнең йортыбыз. Илфат, Үзебезнең гримеркабыз бар. Үзебезнең сәхнәбез бар. Аллага шөкер. Үзебезнең душыбыз бар. Әйе. Точно. Үз кашыгыбыз, үз тәлинкәбез бар. Менә, менә ни өчен Кәлимуллиннар гаиләсе байый? Чөнки өйдә жуынмыйлар. Су чутлы. Башкасы кирәкми, душылар. Өйгә кайтып кермиләр димәк. Әйе. Театрда жуынмыйлар. Теге душ дигәндә бит коммуналкада яшиләр икән. Коммуналкада бит инде бер 7-8 гаиләгә име бер душ. Теге бер хатын кергән дә душта жуылып ята икән. Бер ир баскан да тегеннән карый икән. Тегесе, нәрсә, шәрә хатын күргәнем юкмы әллә дигәч, күргәнем бар. Кем сабыны белән жуынасың икән, шуны гына карыйм дип әйтә. Дуслар, чыннан да Театрның инде аның э, спецификасы, аның инде үзенең законнары, үзенең кануннары. Әмма ләкин сезнең театр уңышлы. Яшьләр чөнки. Чөнки сез киләчәк. Сезгә театрга күбрәк яшьләр генә йөри дип әйтмәс идем, әмма өлкән буын кешеләре дә йөри. Чөнки сезнең репертуарда шундый спектакльләр бар. Әле менә мин үзем барып карарга насыйп булмады. Кәҗүл читүк, читек. Әле менә барасы бар, Алла биргән. Ни өчен чакырганны аңлагансыздыр. Булмас микән дип. Булыр. Булырмы? Кайтыр бирербез. Килегез генә. Гастроль вакытлары Энҗе. Менә 16 ел бергә яшисез. 16 ел җитәкләшеп театрдан чыгып китәсез. Керәсез театрга, кайтасыз, гастрольдә бергә, өйдә. Арытмыймы? Җәвит абый, аны син үзең дә бик яхшы беләсең бит инде. Бик яхшы беләсең, әлбәттә, бергә, Аллага шөкер, театр тормышында, театр сәхнәсендә шундый парлар булгач бик рәхәт. Рәхәт, әйме? Бик рәхәт. Менә беребез бер җирдә, беребез бер җирдә эшләсәк, бәлки бу хәтле рәхәт тә булмас иде. Гастрольгә чыгып китәбез, Мин аны ничек үзең генә чыгарып җибәреп, нәрсәләр уйлап ятыйм соң төннәрен. Чибәр ирне болай үзең генә чыгарырга ярамый. Монда гастрольгә чыгам да, Җәвит абый, кочаклап ятам мин аны, шулай бит. Йөрәгем дә тыныч. Әйе. Әйе, шуңа күрә син аны беләсең инде. Кочаклап ятам дигәннәр. Ире кырына, юрган астына хатыны кергәндә ирен сыпыра икән. Әйе. Мин синең әкияттәге көткән героең. Кайсы әкияттән? Матур әкияттән. Нәрсә куып чыгардылар мәллә? Чыннан да, менә мәзәк хәлләр, кызык хәлләр бары гастроль вакытында андый хәлнең булмавы мөмкин түгел, шулай бит? Бармы шундый мәзәкләр? Илфат. Я булмаса тормышта, без авыл малайлары. Кайсы яктан? Кайсы районнан? Биктау районы. Кайсы авыл? Дөбияз. О, танлыклы авыл, Дөбияз. Форсаттан файдаланып Дөбиязга сәлам. Дөбияз. Мин сиңа Алла ярдәм бирсен, Дөбияздамы? Менә андагы җегетләр, андагы ирләргә кияүгә чыккан хатыннарга медаль бирергә кирәк. Бу тоже әйбәт. Кызлар. Балык бистәсеннән Чиләгенә, чиләгенә күрә капкачы. Кемдә медаленнән? Капкачы ничә? Кызык хәлләр. Кызык хәлләр, нәрсә бар соң, җәмәгать, нишләдек икән без гастрольләрдә? Я, репетиция вакытларында. Гастрольләргә чыгу үзе бер кызык хәл инде ул. Бер мәзәк инде шул. Кемдер соңа калырга может, кемдер ни. Шулай итеп. Бер гастрольгә килдек, болай булды. Менә яңа гына эшли башлаган ел гастрольгә килгәндә, минем гадәтем шундый инде, әйме, соңга калдым мин, бик каты соңга калдым. Ул вакытта җитәкчебез Фәрит абый. Хабибуллин. Хабибуллин, анда жесткий дисциплина. Аллага шөкер, ярый шул мәктәпне үттек әле. Бер әйберем дә юк. Хәзер гастрольгә чыгып киттек, Җәвит абый. Бер нәрсәм дә юк. Ничек Аллага бер әйберем дә шөкер, юк? дуслы, сумка да юк. А, сумка юк. Теш пастасы да юк. Сабын да юк. Күлмәк тә юк. Менә өстемдә нәрсә бар, шулай чыгып киттем. Ярый, менә дуслар бар, курсташлар. Котлы Бөкәштән килеп төште иртә белән. Иртә белән с корабля на бал дип әйтик, урысчалатып, әйме, көтәбез, күз карасы кебек. Килеп төште бу. Бер нәрсә юк, бер ридикулли булдымы, юкмы? Кая Өстендәге барганын киеме да бәйме? белми инде бу. Кая? Гастрольгә барабыз мени диде бугай әле. Әйе. Әйдә, бер әйберең дә кирәкми, утырдык. Мин шунда үземнең трикомны бирдем аңа. Фәнис. Менә мондый өч сызыклы. Әле аның белән төшкән фотография дә бар. Фәнис трикасын бирде, Алия футболкасын бирде. Илфат рубашка Илфат биргәндер. рубашка бирде. Менә шулай иттереп Гастрольдә йөреп кайттым. Э, әле сезнең аласылар күп икән. Монда түләтәселәр күп. Шуңа күрә менә бит кызык мәзәк, чөнки Әйе. гастроль үзе бер э, җәмәгать тормыш инде. Анда менә э, көн саен э, төрле тамашачы белән очрашасың. Эй, Җәвит абый, гафу итегез инде менә шушы гастроль буенча искә төште әле. Алырсың дигәннән, алып булмый алардан. Чөнки шушы гастрольгә чыккачтан ул Суточный акчаларын җыйды, ниндидер бер коробкага, әйме? Экономить итә янәсе, баеп кайтмакчы була. Шуннан соң ахыргы көндә бу нинди чүп-чар күтәреп йөрим дип, эчен дә ачып карамыйча шушы Бөтен коробкасы суточныйны. бөтен суточный бәреп калдырды. Менә шундый хәлләр була. Җәвит абый, Алып гастроль булмый. буе Фәнис белән Алия ашатып та йөрделәр әле мине. Илфат, болай өйдәге әйберләрне болай чыгарып ташлаган. Юкмы? Чыгарып ташласа, кая Суши ташлаганын итәбез. әйтегез әле миңа. Суши итә. Юк, юк, бала, чөнки җәмәгать хатын-кыз да кеше бит инде. Арый торгандыр, алҗый торгандыр, шулай бит. Ну, ул вакытта әле кияүгә чыкмаган чакларда син. Кияүгә чыкмаган чакта. Баш әле әйдә. Менә кияүгә чыкмаган чакта, шуңа күрә ул вакытта инде баш әзрәк нирәк эшли инде. Башкачарак эшли, шуңа күрә. Гашыйк булган чаклар гына әле ул. Шуңа күрә, Аллага шөкер. Улетный вакытлар. Әйе, 16 ел. Аллага шөкер, 16 ел. Шөкер, Аллага шөкер. Фәнис, Алия, сүз сезгә. Менә ничә ел яшисез? Авылдан капка төбендә утырганыгыз булдымы? Мөхәббәт аңлатканыгыз булдымы бер-берегезгә? Я булмаса сезнең шәһәрдә генә кавышкан, танышкан кешеләрме? Без икебез дә авыл балалары. Казанда таныштык. Ага. Авылда кавыштык. Яратам дидеме? Беренче ул әйттеме яратам дигән сүзне? Әле хәзер дә әйткәне юк аның. Әле хәзер дә әйткән юк, бары тик э, эш белән генә раслыйбыз. Эш белән. Өйдә ничек? Ашарга пешерергә яратамы? Бөтен эшне эшли. Аллаһ. Эшлиме? Эшли. А то кайсы бер артистлар килә дә, менә бөтен нәрсәне эшлим дип мактаналар да мактаналар. Теге бер малай бит әнисеннән сорый икән, әни, нишләп монда газ плитәсенең өсте пычрак? Әтиең күкәй пешергән. Табасыз гына, что ли, дип әйтә. Шуңа күрә. Бусы Илфатка туры килә. Чынлапмы? Яра, бик әйбәт. Илфат, монда инде Сер юк, чыннан да рәхәтләнеп бер ачылып китеп сөйләшик әле. Монда инде репетиция түгел, монда образга керәсе юк, җәмәгать. Менә безнең образ, тормышта без нинди? Менә шулай. Капка төбендә бит инде утырганда үзегез белән җәмәгать, рәхәтләнеп тегесен дә сөйләп аласың, монысын да сөйләп аласың. Менә әле сезнең белән очрашкач, яшьлек искә төшеп китте. Әле минем дә капка төбендә торган беренче матур кичләр истә, җәмәгать. Чыннан да нәрсә сөйләргә белмисең име? Ә ул теге кызның йөргән кулыннан тоткан буласың, тында нәрсә эшләргә белмисең, кочакласы да килә дидем. Ну, җәмәгать, авыл баласы бит. Без бит авылдан. Без тыйнак, без акыллы. Лидия, шулаймы? Син дә шулаймы? Бик тыйнак мин. Кайсы районнан, кайсы авылдан шундый тыйнак? Актаныштан мин. Кайсы авылдан? Үзеннән. Җәвит абый, ишеткәнең бармы шундый сүзне? Мамадыштан каз алма, Актаныштан кыз алма дигән сүз бар. Шуңа күрә әле мин ялгыз. Әле кемнәрнеңдер бик зур шансы бар. Реклама әйбәт бара. Бирсен Ходай. Бирсен Ходай. Чыннан да әле кемнәрдер әле гашыйк булып Үзләренең әйтәсе килгән сүзләрен синең уйнаган спектакльләргә яшерен генә килеп име, кырыйдан гына карап, их, шушы кызга ничек кенә яратам дигән сүзләрен әйтергә микән? Ходай Тәгалә кавыштыра. Ул Ходай Тәгалә бит, җәмәгать, теге әйткән бит. Үзегезгә кирәк ярны, име, насыйп ярны җир шарының төрле почмагыннан табасыз дигән һәм җир шарын түгәрәк итеп яраткан да читтән генә карап көлеп тора икән. Чөнки Почмак юк. Әйләнә, дөнья әйләнә. Диде. Мин беләм, спектакльләрдә дә уйныйсыз. Әле мин сезнең э, бер концертта Фәнис белән икегезнең име шундый һинд образлары тудырып, име менә монда ул теге носкилар белән ниндидер бер теге ни булган. Хәтерлисезме шуны? Ә? Хәтерлибез. Менә Иң шәп номеры ул безнең. Әле ул гына түгел, әле бит әле җәмәгать сезнең театр име иң күп клипларда төшкән театр артистлары дисәм дә дөрес булыр. Алкышлап алыйк әле. Чөнки мин хәбәрдәр, мин карыйм, чыннан да. Фәнис, Лидия, Алия, Энҗе, Илфат. Илфат, менә әйтегез әле. Клипларда төшү рәхәтме? Концертларда чыгыш ясау рәхәтме? Ә инде театрда образ тудыру рәхәтме? Кәмит Җәвиттә рәхәт. Барысы да. Тыелды да рәхәт. Сезнең белән э, сөйләшәсе килә, э, серләрегезне беләсе килә. Алия, әйт әле. Менә театрда эшләү ошыймы? Бик ошый. Соңгы образ, соңгы роль. Кайсысы? Соңгы премьера. Соңгы премьера. Соңгы премьера э, әби, кәкре аяклы әби. Син анда кем? Әби. Камил Кәрим. Кәкре аяклымы? Әй, кәкре аяклы. Менә мондый. Менә бит, җәмәгать, артист шундый булырга тиеш. Әмма дә ләкин бер генә сорау, шушы яшьтә әбине уйнау авыр түгелме соң? Юк. Юкмы? Мин бит инде ни, э, ничек дип әйтим, миңа героиняларны бирмиләр. Ага. Шуңа күрә миңа Аягың туры бит. Шуңа күрә мин бәби дә, әби дә. Ах, менә җәмәгать. Яни, берәмәсәк, театр тормышыннанмы, яшьлек хатирәләрен яңартыпмы? Шулай бер ир уҗымга киткән. Бу җомга? Сулга. Ә, аңладым. Барган бу. Моның юлы уңмаган. Хә, кайта икән инде бу. Эш пешмәде бит инде моның. Бик инде яман сулаган инде бу, борын салындырып инде бик тә инде гарьләнеп инде менә яшиселәре килмәс дәрәҗәгә җитеп бу дөньяда кайтып килә икән бу хәзер. Шуннан бер заманны моның башына шалт бер уй килә. Тукта әле, җүләр! Ничек соң әле мин шуны хәтлек борчылам, кайгырам? Соң өйгә кайткач минем хатын бар бит әле дип әйтте ди. Без гел янында. Алия, шундый тыныч тыңлап утырасың. Име? Мин шатланам. Шатлан. Юлы уңмаганга. Мин шатланам. Син беләсеңме, Алия? Менә 80% ирләр хатынының хыянәт иткәнен белсә, әйберләрен җыялар да сөяркәсе янына китәләр. Аңладыңмы? Әйе. 80% ирләр хатыннарының сөяркәсе барлыгын белсәләр, Ә хатыннарның. Әйе. Әйберләрен төйниләр дә, җыеналар да сөяркә янына китәләр. Шуңа күрә минем сөяркә юк бит. Но. Кайтканда аңлатырмын. Юк. Миңа шундый итеп тутырып карады. Теге сөйләгәнем бар бит инде, бер корабльдә бер лектор морякларга лекция укый икән бит. Менә дип әйтә ди, гаиләдә хыянәт итү буенча беренче урында председательләр, икенче урында дояркалар, өченче урында анда башка сатучылар, дүртенче урында моряклар дип әйтә ди. Бер нечкә генә буйлы моряк торып басканда ябык кына иптәш лектор. Мин менә 20 ел буе корабльдә йөзәм инде, бер дә хатыныма хыянәт иткәнем юк әле дип әйтә ди. Бер үзмәүрдәй ир торып басканда, менә синең кебек ишәкләр аркасында дүртенче урында йөрибез дә инде без дип әйтте. Җәмәгать, тормышта хыянәт булырга тиеш түгел. Чыннан да, менә без сәнгать кешеләре, шуңа күрә беренче чиратта сәхнәгә, сәнгатькә, тамашачыларга хыянәт итәргә ярамый. Чөнки үзеңне үзең 100% сәхнәгә чыккач, име, күңелеңне биреп, ул образны тудырмасаң, сиңа тамашачылар ышанмый. Һәм инде икенчесе гаиләдә тату, һәм инде яхшы, бер-береңне аңлау, ярату, мәхәббәт, хыянәт булырга тиеш түгел. Мин шуны әйтәсем килә. Шуңа күрә яратып, сөеп, сөелеп яшәргә кирәк. Амин. Амин. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, тагын мәзәкләр бар. Динар, бик күзгә карап утырасың. Әллә берәр мәзәгең искә төштеме? Син аз сөйләшәсең, чөнки Минем мәзәкләр түгел инде, тормышта төрле әйберләр була бит инде, баянчыларга бәйле инде. Менә мин үзем гастрольләрдә йөргәндә күп җырчыларга уйныйм бит инде баянда. Һәм баянда уйнаганда кайвакытта хисләнеп алам менә. Җырны уйныйм, уйныйм да бер хискә кереп китәм инде уйнаганда. Һәм бөтен җырлар бит инде татар татар җырлары, алар бер-берсенә ошап торалар. Шулай бит? Һәм менә бер көйне уйнаганда, проигрыш ясаганда икенче көйгә кереп китәм. Шул вакытта җырчының йөзенә караганда шундый кызык була инде менә. Җырчы нишләргә белми, икенче җырга кереп китә алмый минем шикелле. Син карап көлеп торасың инде. Син образда. Әйдә болай итәбез. Мин бер көй җырлыйм, син икенче көйне уйныйсың. Шулай буламы? Әйе, проигрышка кереп. Әйдә, нинди көй? Нинди? Әйт. Бергәләп җырлыйбыз. Эх, дусларым, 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 дус ишләрем. Эх, дусларым, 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 дус ишләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Ой, Мәминә. Эх, дусларым, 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 бәгырьләрем, яшь гомерләр ике. Бутала бит. Динар, син бит инде өйләнгән. Әйе. Болай көйләрне бутаган кебек квартираны бутамыйсыңмы соң? Юкмы? Туры кайтасыңмы? Теге бер ир бит психиатрга барган, больницага барган, психиатрга әйтә икән. Менә мин беренче катта яшим. Гел миңа менә квартирыма, фатирыма гел менә машиналар килеп керер кебек тоела. Психиатр әйтә икән, сезгә фатирны алыштырырга кирәк. Ну, 8 этажлар булса яра, 9-га ярамый, анда летчиклар дип әйтә. Теге дөньяга эләккәч, гөнаһың булса, анда ничә мең чакрым шундый түгәрәк бар икән, круг. Гөнаһың бар икән, шул кругны йөгереп узарга кирәк. Беләсеңме, нинди җафа теге дөньяда. Казанский марафон. Әйе. Тегендә бер Мари милләтеннән эләккән, тегендә каршы алып тора Газраил. Так, син кем, шундый-шундый кеше, гөнаһың бар. Юк, бер гөнаһым да юк. Гел изгелек кенә эшләдем. Юк, синең бер гөнаһың бар. Бер круг иткән. Тагын бер урыс эләккән. Так, кем син, Иван Иванович? Гөнаһың бар. Юк, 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 гөнаһым юк. Мин гел изгелек халык өчен яшәдем, халык өчен. Бар, синең ике гөнаһың бар. Менә сиңәргә ике круг. Мескен татар читтән карап-карап торганда кире йөгерә икән. Газраил, эй, кая барасың дигәч, мин велосипедка кайтып киләм дип әйтә. Егетләр, кызлар, чыннан да сезнең белән рәхәт. Менә мин э, шушы театрда име ни өчен шатланам? Чөнки монда җырчы геройлар бар, җырчы артистлар бар. Ул кайсы бер театрларда җәмәгать, ул менә бәхетсезлеккә каршы берәү булырга мөмкин, ул булмаска мөмкин. Әмма ләкин сезнең театрның уңышы да шундадыр, чөнки сезнең җырлый белә торган талантлы егетләрегез, кызларыгыз бар. Менә шундыйларның берсе сүз Татарстанның атказанган артисты Фәнис Калимуллинга бер матур җыр, күчтәнәч! Кайтырмын дидем, кайта алмадым. Биргән вәгъдәмне үти алмадым. Барыбер көт мине, вакыт үтмәгән. Без очрашасы язлар җитмәгән. Барыбер көт мине, вакыт үтмәгән. Без очрашасы язлар җитмәгән. Без йөргән юлга үләннәр үсте. Нигә бу көннәр бигрәк тиз үтте? Аңла син мине, минем сүзләрне. Алдашмыйлар бит минем күзләрем. Аңла син мине, минем сүзләрне. Алдашмыйлар бит минем күзләрем. Минем күңелем гел сине уйлай, нишлим соң инде, онытып булмай. Язмышлар безне көчләп аергач, хатларың укыйм, өзелеп сагынгач. Язмышлар безне көчләп аергач, хатларың укыйм, өзелеп сагынгач. Аңла син мине, минем сүзләрне. Алдашмыйлар бит минем күзләрем. Барыбер көт мине, вакыт үтмәгән. Без очрашасы язлар җитмәгән. Фәнис Калимуллин! Оста! Браво! Зур дип рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Безнең әле тагын Капка төбенең шундый бик матур рубрикасы бар. Ул да булса серле сандык. Кирәкле әйбер. Кайсы бер кешедә икәү була. Бөтен кешедә дә икешәрме? Кайсы? Юк, шул кайсы бер кешедә дүртәү була. Бик кирәк. Чыннан да, менә үзе атка атланган, аякларын салындырган. Утыра инде шулай. Монда пока андыйлар юк. Дилбегә. Юк. Те. Кайбер кешедә дүртәү була. Монда андыйлар юк. Монда андыйлар юк. Икелеләр бармы соң? Ә? Икелеләре бармы монда? Монда гел икеле. Берсе бер кешедә дүртәү була. Ә, дүртәү була. Бер кешедә икәү була. Дүрт хатынны ирме әллә? Ә? Дүрт хатынны ир. Татар мужигы. Риза булмассың. Кулъяулык. Ә? Кулъяулык. Юк. Күздән яшь чыкты әле шулай дигәч. Аякларын салындырганнар. Атка атланган, аякларын сәлендергән, кайсы кешеләр дүртәү була. Ботинкалар? Күзен итеп китте что-то. Күзлек! Күзегез нитеп китте, потому что. Күзлек. Ну, Энҗе! Күзлек! Я, дөрес әйтмәдем әле. Кайсы кешеләр дүртәү була бит инде. Монда юк андыйлар. Дүрт күзле дип әйтәләр бит. Монда андыйлар юк. Монда андыйлар юк. Монда вообще берәү дә юк. Бар әле бер апа бар. Кая бер апа? Оп, күренми бит. Күренми. Күзлегез күренмәде. Шуңа күрә күзлек җәмәгать. Иң кирәк җәй көне күзләрне саклар өчен кирәк әйберләрнең берсе. Вәт бит. Килешә. Теге мактана бит Митхун Чакраборти. Мин ошамаганмы Митхун Чакрабортига? Анна синна мин иньо, синда нинди чыгал теге җырлар ди. Джиммине җырлагыз. Джимми, Джимми, Джимми. Ача, ача, ача. Кәмит Җәвитнең тәртибе шулай. Кем сандыктагы бүләкнең нәрсә икәнен әйтә, Дөрес. Сәламәт бул. Ну бу сәламәтлек түгел. Гафу, гафу, гафу. Шулай күрә. Аллага шөкер, как раз вакытында җаза бирелә дип әйткән идем. Дөрес. Ничә басып кул куйды. Ишекләрне ябыгыз, сквозняк монда. Энҗе, Әу. күзлек икәнен әйттегез. Шуңа күрә менә шушы күзлекне киеп, әйме? Җаза нинди җаза бирәбез? Шигырь сөйләсенме? Берәр монологмы? Җырмы? Биюме? Шигырь сөйләсен. Шигырьме? Юк, әйдәгез ни. Әтисен дә чакырам да. Әй. Үзебезнең яратып уйный торган, парлашып уйный торган спектаклебез бар безнең. Әһә. Шуннан бер кечкенә генә өзек күрсәтәбез. Ах! Күрсәтәсезме? Үзекне салып торам. Аллага шөкер. Ниһаять кайтып җиттем. Аллага шөкер. Булды. Булды, булды, булды шул. Бәхет тулын сүзде шул. Кенче дошманның сүзләре аяк аста калды шул. Кәрим бай, Кәрим бай, эшең хәзер бик уңай. Үз гомереңдә төпкә утырттың бик күпләрне син шулай. Үз гомереңдә төпкә утырттың бик күпләрне син шулай. Аллага шөкер. О, бу юл газабы, гүр газабы дип белеп әйткәннәр икән, тәмам эштән чыгып беттем. Билләһи газим. Мәтилдәгә хат языйм әле. Мәтилдә! Айсылу! Әле хат языйк. Августовна Матильда прибыл благополучно. Их, без тебя здесь скучно. Скоро в Москву поедем. Бог даст, тебя увидим. Письмо пиши, мой магазин. Твой любим хозяин. А, твой любим хозяин. Ай, бу гүр газабы. Ой, юл газабы, гүр газабы дип белеп әйткән, тамам. Эштән чыгып беттем, билләхи хәсин. Ой, ой, Ай, киләм лә. Тотып утыра алмый. Килә, кызым, килә. Нәсимә, Нәсимә, килә монда. Рәхмәт, Гаффар. Юк, юк, монда куй син, монда куй, монда куй. Ай, ай. Ай, ай, не Йокладым инде. Рәхмәт, Гаффар. Тәләләрне алырга онытма, яме. Эх, җәмәгать, белсәгез, бик гүләши. Бик гүләйт итә. Менә Җиһан әбидән сатып алдым. Зәмзәм мае әйме. Теге күрше Фатыйманың ире дә бик гүләши иде бит. Шушы зәмзәм маен сөрткәч, башка хатын-кызларны күрүгә тыкрыкка кереп кача ди. Аякларын көзән җыерудан курка ди. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллага тапшырдым. Башка хатын-кызларны күрү белән аяк бармакларын көзән җыерсын. Бисмиллахи рахмани рахим. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахи рахмани рахим. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахи Мәтилдә! Ярар инде. Җәвит абый сине дә. Мәтилдә! Күрсәтәм мин сезгә Мәтилдәне. Мәтилдә! Ой, талыйлар, пожар. Зинһар өчен талыйлар, су бирегез. Зинһар өчен. Бисмиллахиррахманиррахим. Әгъузу биллахи минәш шайтан. Бисмиллах. Шифасы гына тисен, я Рабби, Ходаем, шифасы гына тисен. Фәхрия. Бәкәм. Фәхриям, бәгырем. Кайсыгыз минеке соң әле? Эй, рәхмәт, Җиһан әби! Беттек әтисе, мунчага әйдә. Әйдә. Шәп, шәп, шәп. Татарстанның халык артисты Илфат Камалиев. Әйдә, әйтте. Һәм Татарстанның атказанган артисткасы Энҗе Камалиева. Рәхмәт. Казанның кызлары бизәнмәсә дә матур, Татар баршы чакыр чакыр, сәбәрмәсәң дә такыр. Эх, кара каш, кара күз, Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга биреп кая. Эх, кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга биреп кая. Молодцы! Ай, юк, сән җырлыйм хәзер. Актыр пәке саплары, күктер пәке саплары, 65-тә 75-тә кызның дәртле чаклары. Эх! Кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга биреп кая. Эх, кара каш, кара күз, замечательная, Давай. ошадың күңелләремә, ятларга биреп кая. Алда бармакта, әйләндергән солдатта, кидерепләр күрсәтермен, әйдә барыйк аулакка. Эх! Эх, кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга биреп кая. Эх, кара Каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга биреп кая. Уйлашыгыз. Гомер буе киеп йөргән бишмәтеңнең җебесен, бу дөньядан туеп бетеп куркып кача җенемсең. Эх, кара каш, кара күз, Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга биреп кая. Эх, кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга биреп кая. Айны гына кайнырсын, кайырабыз без аны. Жүнсез ирләр эләксәләр, кайырабыз без аны. Эх, кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга биреп кая. Эх, кара каш, кара күз, Замечательная, Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Әнә килә автомобиль, төягәннәр кыярлар, бик күтәрмә борыныңны, чиләгеңне куярлар. Кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Полюбила летчика, думала летает, а пришла на аэродром, а он подметает. Кызлар, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Авызың кызыл, борының кызыл, помидорны ашадың, битләреңә пудра сөртеп кеше күрми башладың. Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Егетләр, җиңеләсез. Ике тауның арасы, кара песи баласы, синең кебек җырлый белә безнең чебеш анасы. Кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Яшь гомерләр уза икән, узганын күрсәң иде, узып барып тотып алып, кирәген бирсәң иде. Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Давай сезгә чират. Алма бит ул, алма бит ул, алма бит ул түгәрәк, шул түгәрәк эшләрендә җырлыйк дуслар бергәләп. Замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле дусларыбыз, монда дуслык җиңде. кунакларыбыз Кәмит Җәвиткә килгән өчен, безне шатландырган, сөендергән өчен зур итеп рәхмәт. Җырларыгыз өчен, мәзәкләрегез өчен, биюләрегез өчен сезгә мең-мең рәхмәтләр. Чыннан да, Абдулла Кариев исемендәге театр әһелләре алар сүзгә, җырга, кәмиткә, мәзәккә, такмакка, кесәгә керә торган халык түгел. Ышангансыздыр, инангансыздыр. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз, хушыгыз. Без сезне яратабыз.